Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Без сезгә 30 май душәмбе алып килгән яңалыкларны җиткерергә әзер. Студиядә Илгиз Шәкуров эшли. Бүген безнең тапшыруда. Сәяхәт урынына хостахана. Менә шул жылдан безнең теплоходлар чыга рейска. Менә шул җакта ул булды. Кичә Иделдә судно кымлыкка ничек терәлгән? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Рөстәм Миңнеханов Мәскәүгә эшлекле сәфәре вакытында Татар мәдәни үзәге һәм тарихи мәчеттә булды. Зур тарих. Биредә нинди төзекләндерү башкарылачак? Гөлнас Сайфетдинова шул хакта. Сыйныфларда тынлык. Татарстан укучылары рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын бирә. Узак итеп әзерләндек инде, үзебезне тыныч текстән. Күп укыдык, апа. Җал итәргә инде вакыт та булмады, дөресен әйткәндә, шуңа күрә тырыштык. Быел БДИ бирүнең үзенчәлекләре турында. Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Балаларның иминлеген 1000 ярым оешма тәэмин итәчәк. Һәр елны без бюджет күләмендә һәрбер лагерьне, һәрбер районда, шәһәрдә, Татарстанда частная охрана предприятия услугалары белән тәэмин итәбез. Икътисади вазгыять җәйге лагерьларга бару теләген киметкәнме? Тулырак Алия Хайретдинова репортажы. Бүгеннән республика хөкүмәте составында яңа кеше бар. Премьер-министр урынбасары, сәнәгать һәм сәүдә министры вазифаларын башкаручы итеп Олег Коробченко билгеләнде. Указга президент Рөстәм Миңнеханов кул куйган. Яңа җитәкчене иртән коллективка Алексей Песошин тәкъдим итте. Олег Коробченко Рост партиясенең Татарстандагы бүлек җитәкчесе, Дәүләт советы депутаты, Чалладагы Кариб фирмасын җитәкли. Исегезгә төшерәбез, соңгы 7 елда сәнәгать һәм сәүдә министры булып Альберт Кәримов эшләгән иде. Майда ул Мәскәүгә Россиянең сәнәгать министры урынбасары вазифасына күчте. Олег Владимирович больше, по крайней мере, мне известен как депутат. Олег Владимировичны мин күп һәм уңайсыз сораулар бирүче депутат буларак беләм. Шул ук вакытта аның күп кенә теләк тәкъдимнәре икътисад һәм сәнәгать министрлыклары тарафыннан яклау таба. Хәзер аның алдында яңа бурычлар тора. Ул җитәкләячәк тармак хөкүмәттәге иң әһәмиятле министрлыкларның берсе. Сейчас перед министерством стоят действительно большие задачи. Это министерство ключевое. Бу вазифаны тәкъдим итүләре минем өчен көтелмәгән хәл булды, диде Олег Коробченко. Аның дәүләт органнарында эшләгәне булмаган. Монда минем өчен һәр нәрсә яңа, ди ул. Коллективка мөрәҗәгать итеп, алардан теләктәшлек сорады. Я думаю, что мы сможем. Минемчә, без бу эшне бергәләп башкарып чыгарбыз. Сез бу өлкәнең югары дәрәҗәле белгечләре. Беренче вакытларда сездән мөмкин булганча ярдәм итүегезне сорыйм. Чөнки минем бер кайчанда дәүләт даирәләрендә эшләгәнем булмады. Кирәк дип әйткәннәр икән, мин безнең республика һәм илебез өчен кулдан килгәннең барсында эшләргә тырышачакмын. Вас бы хотел попросить быть со мной в одной команде, поддержать меня на первом этапе. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Мәскәүдә иде. Иртән ул Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хөснуллин белән күреште. Сүз төбәкләренең үсеш мәсьәләләре турында барган. Шул исәптән Татарстандагы инфраструктура объектлары төзелеше, берничә федераль программа һәм илкүләм проектларны тормышка ашыру турында да фикер алышканнар. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Мәскәүгә сәфәре вакытында мондагы тарихи мәчетне карады. Ул башкаланың элеккеге татар бистәсендә урнашкан. Мөселманнар өчен аеруча кадерле булып санала. Гыйбадәтханә турында беренче язмалар 1712 елга карый. Президент Мәскәүнең татар мәдәнияте үзәгендә дә булды. Республика тарихи бинага ремонт ясарга ярдәм итә. Тулырак киләсе репортажда. Мәскәү елгасының аръягы. Монда элек-электән татар бистәсе булган. Башкаладагы татар мәдәни үзәге Асадулаев йорты да шушында урнашкан. Заманында Биредә Муса Җәлил үзенең әдәби түгәрәген алып бара, очрашулар үтә, татарлар китапларны кулдан кулга йөртеп укый. Кыскасы, монда гел тормыш кайнаган. Бүген үзәкнең ничек яшәве белән президент килеп танышты. Рөстәм Миңнеханов актлар залы китапханә татар телен укыту бүлмәсенә уза. Үзәктә 25 иҗат коллективы шөгыльләнә. Балалар һәм өлкәннәр өчен лекцияләр, мастер-класслар, очрашулар уза, хореография студиясе эшли. Бердән-бер менә татарча сөйләшү мөмкинлеге менә безнең үзәктә. Шуның өчен бик шатланып киләләр безнең үзәккә.
Төрле сораулары була, мин аларга аңлатмалар бирәм. Хәтта сүзләрнең мәгънәсен сорыйлар кай вакытта. Менә соңгы вакытта китапларны күбрәк алып укый башладылар хәзерге татар язучыларын. Ремонттан соң мындағы подвал бүлмәләрендә кулланышка керткәннәр, кино залы җиһазландырылган, мәдәни үзәккә республика ярдәм күрсәтеп тора. Бу эш дәвам итәчәк дип белдерде Рөстәм Миңнеханов. Цвет у нас исторический. Шушында Зур Татар урамында Мәскәүнең тарихи мәчете дә урнашкан. Ул мәдрәсә белән берлектә эшли. Икесе дә мәдәни мирас объекты булып санала. Бу мәчетнең бит җирен Александр I император биргән безгә мәчет төзергә ди. Үз акчасына түләп аны биргән. Гаҗәеп хәл. Но уларны нәрсәгә биргән? Безнең сугышта байлык, безнең татар атлы казакларыбызның французларга каршы Парижга барып җиткәнгә, аларның теге каһарманлыгын, батырлыгын аңлап, шуларны бәяләп безгә рөхсәт иткән зур тарих монда. Мәчетнең тарихы үзенчәлекле, аның турында 1712 елга документларда ук искә алына. Җимерелгәннән соң 1882 елда кабаттан торгызыла. Совет чорында типография урнашкан була. Хәзер ул биналар комплексында төзекләндерергә җыеналар. Гыйбадәтханә белән мәдрәсәнең тарихи йөзен кайтару буенча Владимир Путинның йөкләмәсе бар. Алар Россия хөкүмәте белән Мәскәү хакимиятенә юлланган. В принципе, она функционально очень была бы полезной. А вы не думали немножко, чтобы она не выпирала как-то облик, подогнать под эти дела? Чтобы вот ансамбль она не нарушала это. Төзелеш һәм төзекләндерүчеләрнең ничек барачагын уртага салып сөйләштеләр. Алар Татарстан президенты ярдәмендә алып барылачак. Ахырда кунаклар җәмәгать намазын укыды. Гөлназ Сайфетдинова, Дина Газалиева, Матвей Шинкаренко, Александр Ярашов, Дмитрий Шилов, Яңа гасыр каналы. Без сезне көн яңалыклары белән таныштыруны дәвам итәбез һәм Казанга кайтабыз. Теплоходы Иделдә комга терәлгән капитанга карата бүген җинаять эше ачтылар. Әлеге хәлнең килеп чыгу сәбәпләрен тикшерү комитеты ачыклый. Кичә Казанның Елга портыннан Зөя утравына юл алган Восход 51 судносы сой урынга килеп керә. Бортта 29 пассажир була, 8 кешегә зыян килгән. Пассажирларны коры җиргә коткаручылар һәм башка суднолар чыгара, капитанны хастаханәгә салалар. Әлеге хәлнең сәбәпләре нидә? Капитанга карата тикшерүчеләрнең нинди шиге бар? Рания Абдрахманова материалы. Менә шул жылдан безнең теплоходлар чыга рейсқа. Менә шул җакта ул булды. Шулай агачларның астында. Восход 51 судносы Казаннан иртәнге 9 тулырга 15 минутта юлга кузгала. Бортында 2 хезмәткәр, 31 пассажир була. Шуларның икесе балалар. Сагат 5 минут толганда 9 безгә моторист рулевой рациядан 3 каналда әйтте. Капитанга хәле начарланды дип. И булды резкое торможение. Нәтиҗәдә теплоход сай җиргә килеп кергән була. Тиз арада гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре килеп җитә. Алар пассажирларны башка транспортка утыртып ярга чыгара. 8 кеше төрле җирләре бәрелеп, имгәнеп медицина ярдәме сорый. Бер хатын-кызны хастаханәгә алып китәләр. Вчера была доставлена женщина, пострадавшая в результате. Кичә теплоходта килеп чыккан хәлдән соң бер хатын-кызны ашыгыч ярдәм машинасы хастаханәгә китерде. Кабул итү бүлегендә аны барлык белгечләр дә карады, тикшерде. Башы гәүдәсе бәрелгән, хастаханәгә салып дәваларга кирәк булмагач, өенә кайтарып җибәрде. Так как в госпитализации не нуждалась, была отпущена на амбулаторное лечение. Хәзер Восход 51 судносы Казан Елга портының 7-нче причалында тора. Бирегә ул инде кичә үк төштән соң үзлектән йөреп кайтып туктаган. Хәзерге вакытта суднының документларын һәм техник күрсәткечләрен тикшерәләр. Теплоход ни өчен кымга терәлгән? Кем гаебе бу? Моны хәзер белгечләр тикшерә. Тикшерү комитеты җинаять эше ачкан. Ул пассажирларны йөрткәндә иминлек кагыйдәләрен үтәмәү маддәсе буенча кузгатыла. Тикшерүчеләр әйтүенчә капитан эшкән булган дип шикләнәләр. Проводится комплекс следственных действий. Хәзер хәлнең ни сәбәпле һәм нинди шартларда килеп чыкканлыгы ачыклана. Шаһитлардан сорау алына, экспертизалар уздрасы бар. Судка кадәр гаепләрнең кайда, нинди шартларда тору мәсьәләсе хәл ителә. Судно капитаны алкоголь эчкән дигән шик бар. У капитана судна выявлены признаки алкогольного опьянения. Портта исә рейска чыгар алдыннан судныда капитанда тикшерелә диләр. Чыкканда теплоход монда тора. Аны рядовой состав карый, тикшерә. Майларын, проводкаларын карыйлар, заправкаларын карыйлар. Аннан соң капитан бара справкала медосмотр уздыра. Алар проверяют на алкоголь. Давление тикшерәләр. Аны тикшергәннәр бит инде хәл әйбәт булганмы? Нормально булды.
сағат 8 яртыда тикшерделәр. Журналда шулай язылган. Хәлләрнең чыннан да шулай булганмы икәнлеген транспорт прокуратурасы да тикшерә. Татарская транспортная прокуратура проводит проверку соблюдения законодательства. Татар транспорт прокуратурасы йөзү куркынычсызлыгы турындагы закон үтәлгәнме юкмы шуны тикшерә. Судныга зыян килмәгән, ягулыга акмаган, башка транспортка хәрәкәт итәргә комачауламаган. Казаннан Зиягә кадәр булган рейслар туктатылган. Капитанның тикшерү вакытында кайда булачагы якын арада хәл ителәчәк. Рани Абдрахманов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүгіннен Казан метросында йөрү 1 сумга кыйммәтләнде. Акча белән түләгәндә 36, банк яисә транспорт картасы белән 31 сумга төшәчәк. Ташламалы транспорт картасы буенча 23 сум түләргә туры киләчәк. Исегезгә төшерәбез, 1 майдан шәһәрдәге башка төр җәмәгать транспортына да бәя күтәрелгән иде. 6 ел качып йөргәннән соң Казан банкының элеккеге касса мөдире кулга алынган. Санкт-Петербургта Райфайзен банкның Казандагы филиалыннан моннан 13 ел элек миллионнар урлаган кешегә карата суд карары чыгарылган. Булар хакында тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Лениногорский районы судында табиблар эше буенча чираттагы утырыш үтте. Исегезгә төшерәбез, район үзәк хастаханәсенең 3 табибы Юрий Тимошенконың сәламәтлегенә зур зыян салуда гаепләнә. 2017 елның гыйнварында ул аягы сынып хастаханәгә эләккән. Тикшерүчеләр фаразы буенча табибларның дөрес эш итмәве сәбәпле соңрак аның аягын кисәргә туры килә. Тикшерү материалларыннан күренгәнчә, операция ясаган вакытта табибларның берсе исерек булган. Наркоз керткәндә аның пациент сәламәтлегенә зыянын исәпкә алмаган булулары ихтимал. Бүген судта Юрий Тимошенконың әнисен һәм 2017 елда Лениногорский үзәк хастаханәсенең травматология бүлегендә эшләгән санитарканы тыңладылар. Чираттагы утырышта видеоэлемтә аша Екатеринбург табиблары күрсәтмә бирәчәк. Алар Тимошенкога суд медицина тикшерүе үткәргән. Лениногорский табиблары гаепле дип табылса, аларга 5 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм ителү яный. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз. Номеры 89874 200101. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Соңгы 10 елда Татарстанда халык саны арткан. Хәзер бездә 4 миллион 5 мең кеше яши. Россиядә халык санын алуның беренчел нәтиҗәсен бүген Росстат игълан итте. Саннарга карасак, шәһәрдә яшәүчеләр күбәя, аларның саны 3 миллионнан артып киткән. Авылларда гомер итүчеләр соңгы 10 елда 1,5%-ка кимегән. Монда хәзер 931 мең кеше гомер итә. Гомумән алганда 2010 елдан республикада яшәүчеләр 6%-ка диярлек арткан. Татарстан халык саны буенча Россия төбәкләре арасында элеккечә 8 орында. Бездән алда Мәскәү, Мәскәү өлкәсе, Санкт-Петербург, Краснодар крае, Свердловский, Ростов өлкәләре һәм Башкортстан. Идел буе федераль округы төбәкләре арасында бары тик Татарстан белән Башкортстанда гына халык саны арткан, башка төбәкләрдә яшәүчеләр кимегән. Бүген һәм иртәгә Россиянең чыгарылыш сыйныф укучылары рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын бирә. Ул кулына аттестат алырга теләгән һәркем өчен мәҗбүри. Татарстанда аны 16140 бала тапшыра. Шуның 12 меңгә якыны тест сорауларына җавапны бүген язды. Быел БДИ бирүнең үзенчәлекләре бар. Укучы эшне тапшыруга документны класстан да чыкмыйча сканер аша Мәскәүгә юллыйлар. Икенчедән, имтиханны бу укучылар беренче тапкыр бирә, чөнки 9нчы сыйныфтан соң дәүләт имтиханнарын ковид сәбәпле тапшырмаган иделәр. Имтиханны бүген ничек бирделәр? Фәйрүзә Мәҗитова күреп кайтты. Рясов Егор Алексеевич. Бүген башкаланың 89-нчы мәктәбенә әнә шулай исемлек буенча гына кертәләр. Монда 5 мәктәптән 169 укучы рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын бирә. Күп укыдык, апа. Җавап итәргә инде вакыт та булмады, дөресен әйткәндә. Шуңа күрә тырыштык, апа. Ничек бирәм дигез? Яхшы бирәм. Әзерләндем бит һәрхәлдә. 2 ел бу имтиханга әзерләндек. Укытучы безне һәр дәрес әзерләтте. Шуңа күрә без үзебезне әзер итеп хак итәбез. Озак итеп әзерләндек инде, үзебезне тыныч хистәм. Берни дә минем малай курку юк. Барсы әйбәт булар дип уйлыйм. Кулларында паспорт, ручка, су һәм шоколад. Имтиханга шуларны гына алып керергә рөхсәт ителә. Калган әйберләрне ишек төбендә калдырасы. Рус теленнән имтихан биремнәренә җавап бирү өчен балаларга 3 сәгать ярым вакыт бирелә. Аттестат алу өчен алар кимендә 24 балл җыярга тиеш. Укытучылар үзләре дә имтиханнарны уңай тапшырырбыз дип өметләнә. Гәрчә, алар бердәм дәүләт имтиханнарын беренче генә тапкыр бирә, чөнки 9нчы сыйныфтан соң пандемия сәбәпле дәүләт имтиханнары алар өчен гомумән үткәрелмәде. Я больше хочу, чтобы нарушений не было у нас в республике. Имтихан алдыннан министрдан хәер фатиха. Шпаргалка куллану, сөйләшү утыру кебек тәртип бозулар булган очракта имтиханнан куып чыгарга мөмкиннәр. Һәр сыйныфта видеокамера бар, алар ашада күзәтәләр. Безнең монда бөтен видеокамералар чыгарыла, бөтенсен дигән олайтып карап та була.
bütün нарушениялар күренә. Быелгы имтиханның үзенчәлеге бар. Биремнәр интернет аша алына. Шуннан соңына кәгазьгә бастырыла. Ә укучы эшләп тапшырган битләр шунда ук сканер аша Мәскәүгә җибәрелә. Әле мондый технология юк иде. Безнең бит менә бүген 16142 кеше имтихан тапшыра. Менә уйлап карагыз, 16000ннән артык эшне аудиториядә эшләп, шуннан җибәрәбез. Бер кая коридорга чыгу да юк, бәдрәфкә чыгу да юк, узганда да кагылмыйлар, барганда да кагылмыйлар. Менә шундый технология. Бирә алмаган укучыларның тагын бер мөмкинлеге бар. 23 июньдә я 2 июльдә биреп караячаклар. Ел сайын уртача 40 кеше икенче көнгә кала. Быел андыйлар булмас дип өметләнә укытучылар. Статистика буенча Татарстан укучылары рус теленнән яхшы нәтиҗә күрсәтә. Соңгы 3 елда илдәге уртача балдан югарырак бал җыялар. Әйтик, 2019 елда Россиядә рус теленнән уртача күрсәткеч 69,5 булса, Татарстанда ул 74-кә җитә. 2020 һәм 2021 елда бу күрсәткеч тагын да зуррак. Шулай ук Татарстанда рус теленнән 100 бал җыючылар саны арта. Узган ел 102 кеше булган, 2020дә 97, ә аңарча 73 кенә. Быелгы имтихан нәтиҗәләрен 17 июньдә игълан итәчәкләр. Фирүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Казанда бердәм дәүләт имтиханын 6000 чыгарылыш сыйныф укучысы тапшыра. Сынау үтү өчен алар нигездә физика, информатика, биология һәм инглиз телен сайлаган. Төп дәүләт имтиханнарын 9 сыйныфны тәмамлаган 11800 укучы тапшырачак. Быел аның биремнәрендә сизелерлек үзгәреш бар. Укучылар мәсьәләнең шишелешен киңрәк һәм дәлилләп аңлата белергә тиеш. Мәгълүматны анализлый белергә дә кирәк. Быел 671 укучы мәктәпне 5ләргә тәмамлар дип көтелә. Җитди төрле сәбәпле имтиханнарны вакытында бирә алмаган укучылар өчен өстәмә көннәр биреләчәк. Алар инде июль ае буе дәвам итәчәкләр. Балаларның җәйге ялы якынлаша. Быел лагерьларга 218 мең бала китә. Аларның 5 меңе Кара диңгез буенда, шул исәптән Артек һәм Орленокта ял итәчәк. Җәйге лагерьлар эшчәнлегенә республика бюджетыннан 1 миллиард 700 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 90 миллионга күбрәк. Ата-аналар түләнгән акчаның бер өлешен кире кайтара алачак. Бу мөмкинлектән файдаланучы гаиләләр күпме? Балаларның иминлеге ничек тәэмин ителгән? Кара диңгез ярында ял итүчеләрнең куркынычсызлыгы өчен кем җаваплы? Булар хакында Алия Хайретдинова. Ышкын яшь спортчылар лагере, олар өчен файдалы ризык мөһим булганга туклануга зур игътибар бирелә. Монда балалар ял итә, үзара ярышлар уздыра, шуңа өстәп осталыкларын арттыра, киләсе бәйгеләргә әзерләнәләр. Зарядка, дневная тренировка. Физик күнегүләр ясыйбыз, төрле спорт уеннарында катнашабыз. Бүген мин бассейнда шөгыльләнергә тиеш. Играем в каким-нибудь баскетбол, в ручной мяч. То, чтобы не терять физическую подготовку. Спортчылар гел шөгыльләнеп торырга тиеш. Шуңа да биредә ял даими күнегүләр белән үрелеп бара. Алдагы ярышларга әзер булырга кирәк. Накопилась выносливость, сила. Монда киләләр, тренировкаларын үткәрәләр, көнгә 2 тапкыр, иртә белән зарядка, ашыйлар, эчәләр. Аннан соң кич белән инде дискотекалар, төрле конкурслар үткәрәбез. Бу лагерьга юлламаны гадәттә фехтование осталары, баскетболчылар, футболчылар ала. Беренче сменада 192 бала, җәй дәвамында 800дән артык яшь спортчы ял итәр дип көтелә. Көндә төндә безнең инде махсус шәхси саклау мөмкинлекләре дә булдырылган. Алар инде монда көнендә төнендә шушы эшне алып баралар. Ашау бүген көндә бик канәгатьләндерерлек. Быел Татарстанның балаларны сәламәтләндерү лагерьларында иминлекне 1685 оешма тәэмин итәчәк. Бүгенге икътисади вазгыять белән бәйле төстә азык-төлек кыйммәтләнү сәбәпле юлламалар бәясе 10-15% арткан. Шулай да аларны сатып алучылар кимеми, шул исәптән Кырымга һәм Краснодар краена да. Аларга булган юлламаларның нибары 10% гына әлегә сатылмый калган. Бүгенге көндә безнең балалар һәм аларның әти-әниләре чит илгә караганда, аларның теләкләре безнең Россия күләмендә һәм Татарстан лагерьләренә үз балаларын алып барырга үсте. Һәр елны без бюджет күләмендә һәр бер лагерьне, һәр бер районда, шәһәрдә, Татарстанда
частный охранный предприятие услугалары белән тәэмин итәбез. Быел 42 мең юллама түләүсез биреләчәк. Аз керемле авыр хәлдә калган гаиләләрдә тәрбияләнүчеләргә, шулай ук төрле олимпиада конкурсларда җиңүчеләргә, Донецк һәм Луганскидан күченеп килергә мәҗбүр булучыларга аерым игътибар. Бүгенге көндә бездә 300-дән артык бала Луганск һәм Донецк өлкәләреннән килгән балалар. Алар безнең мәктәпләрдә укыйлар, балалар бакчасына йөриләр, колледжларда, техникумнарга һәм алардан мәктәп янындагы лагерьларга мариза булган чакта без аларны иң беренче дип карыйбыз инде. Һәрбер бала без алар белән элемтәдә. Быелда лагерьларга булган юлламалар өчен акчаны кире кайтарып була. Бу 50% дигән сүз, тик сумма 20 меңнән артмаска тиеш. Татарстанда 30 меңнән артык гаилә бу мөмкинлек белән файдаланганда инде. Җәй башыннан республикада 819 лагерь эшли башлый. Ата-аналардан булган тәкъдимнәрне кайнар линия буенча кабул итәләр. Аның номеры экранда. Алия Хәйретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. 1 июнь халыкара балаларны яклау көне инде бүген үк Казанның Ярдәм мәчете ишеге алдында малай һәм кызлар өчен сабан туе оештырдылар. Бу дуслык бәйрәме оештыручылар. Балалар төрле мәйданчыкларда уеннарда катнашты, спорт ярышларында көч сынашты, яшьтәшләре әзерләгән концерт карады. Мондый сабан туе Ярдәм хәйрия фонды оешканнан бирле ел сайын үткәрелә. Узган ел 2 меңнән артык кеше катнашкан. Уеннарда катнашкан һәр бала бүләкләр белән кайтып китте. Меніңше, сабантуйда ең мөһиме бу төрле уеннарда катнашу һәм бүләкләр алу. Икенче ел киләм, монда бик күп конкурслар. Монда бик күңелле. Әле беренче тапкыр килдем, көрәштә дә катнаштым. Шатландык, көне дә бик матур, шундый матур. Балалар шундый шатланышып, рәхәтләнеп бәйрәм итәләр. Тагын да күбрәк булсын шундый бәйрәмнәр. Бу бердәмлек көне, бу балаларның дип әйтик инде күңелләрен ачу көне һәм инде әлбәттә ислам динен турында халык яхшы уйлар өчен, яхшы фикер йөртер өчен бер әсбәп. Чөнки инде негатив безнең бөтен дип әйтик инде яктан гел чыгып тора. Менә мондый позитив, матур бәйрәмләр бик сирәк. Туган ягына һәйкәл булып кайтты. Бүген Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Хәния Фәрхигә күрше республиканың югары Тәтешле авылында һәйкәл ачтылар. Бирдә онытылыр димә дип аталган җыр фестивале дә узды. Бүген җырчының туган көне. Исән булса, аңа 62 яшь тулыр иде. Хәния Фәрхи 2017 елда вафат булды. Исән чагында да халыкның яраткан җырчысы иде. Вафатыннан соң да шулай булып калды ди аны белүчеләр. Һәйкәлдәге образында да артист кулына микрофон тоткан, тамашачылары, туганнары, хезмәттәшләре күңелендә ул шулай истә кала. Яни мин 10 класс бетереп килгән көнне менә мондагы товарищ бар иде. Вактыгайсын группасы белән көндез аппаратура корабыз, бер шигар кыз килеп керде. Абыйлар минем җырчы буласым килә, тыңлап карагыз әле диде. Безгә җырлап күрсәтте. Аллага шөкер, Фәрида апаңа алмаш үсә икән диде. Вактыга. Үзенең киңәшләрен әйтте, Хәния инде канатланып чыгып йөгерде инде. Шул хәтле көлеп җылмаеп инде. Менә шуннан бирле Хәнияны беләм 70 елларның азат гайы булды. Бер-беребезгә кайвакыт киңәшче булдык, кайвакыт тәнкыйтьче булдык, кайвакыт күбрәк терәк булдык һәм бергә ничектер шушы эшне алып барырга тырыштык. Хәния яши, күңелләрдә, Хәния яши җырларында, Хәния яши сезнең хәтерләрдә, безнең күңелләрдә истәлекләр белән. Үзе бер мөгъҗиза булды. Чөнки Хәния программаларында китеп барды. Ул киткәннән соң бөтен дөньяга тушмалды. Җаным бәдәнемдә. Алар сүзне дөрес тә, үтемле дә, оста да сөйли белә. Бу минутларда Татар дәүләт филармония концертлар залында Татар сүзе халыкара конкурсының гала концерты бара. Әлеге бәйгегә узган елның сентябреннән декабрьгә кадәр 4000-гә якын видеоязма кабул ителгән. Аларның 310-сы икенче турга сайлап алына. 40 кеше җиңүче дип табылган. Алар бүген кабат сәхнәдә чыгыш ясый. Конкурсның приз фонды 1 600 000 сум иде. Катнашучыларга тантаналы шартларда сертификатлар тапшырыла. Бәйге Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән оештырылган. Катнашучылар өчен бу чара зур сынауда, шул ук вакытта сәләтне күрсәтү мөмкинлеге дә. Курыкмадым, сөйләдем, әйбәт итеп җылмаеп. Хоп! Ура! Элек! Юк, элекмәгән икән.
Мне мұнысы ләйгеделіге инде. Мен қатыты бәзіләдім, сәхнеде қошамадым. Менға рәхәт булды. Ике безнең конкурсның бәйгенең. Без аны варкутлар белән, җиңүчеләрнең чыгышлары белән без аны буклетлар итеп бик күпләп таратачакбыз республикабызның мәктәпләренә, балалар бакчаларына, китапханәләргә һәм шул ук вакытта менә әле сәбәбе бар аны безнең балаларга, яшь гаиләләр балаларга исем кушу традициясе бар бит инде. Имамнарны чакырып мәчеткә алып барына шул вакытта исем кушкан балага таныклык белән бергә безнең менә шушы татар теленең матур сүзен ачып салган шушы чыгышлы буклетларны бүләк итәргә сәбәп бар. Алга таба татар сүзе бәйгесе халыкара телевизион конкурс буларак оештырыла башлый. Аны Шаян ТВ каналы тормышка ашырачак. Нәфис сүз осталары сәхнәдә генә чыгыш ясап калмыйча, тагын да зуррак аудитория алдында телевидение тапшырулары аша күрсәтеләчәк. Иң оста чыгыш ясаучылар Шаян ТВда алып баручы булып эшләргә мөмкин. Нәфис сүз бәйгесе татар сүзе проектын эстафета буларак без кабул итәбез. Biz аны телевизион проект булып үткәрәбез. Һәр бер җиңүче турында без инде аерым телевизион проектларда сөйләячәкбез. Аның гомере озын булачак. Шыннап та бу татар сүзендә яшь балалар, яшь буын катнаша. Россиянең 3 төбәгендә яшәүче укучыларны дуслык учагы яңадан бер аланга җыйды. Бу елларда Балтач районында Костер дружбы фестивале узды. Пандемия сәбәпле берничә ел уздырылмаган бу очрашуны быел балалар аеруча көтеп алган. Татарстан, Киров өлкәсе, Марий Эл республикаларының укуда да, спортта да иң актив укучылары ел саен җыела. Тарихы 60-нчы елларда башланган фестиваль быел 55-нче тапкыр узды. Ул Россия халыкларының мәдәни мирас елы һәм пионерлар оешуга 100 ел тулуга багышланды. Балалар пионер галстугын бәйләргә, халык биюләренә, милли бизәнү әйберләре ясарга өйрәнде. Алар кечкенәдән күрше төбәкләрдә яшәүче халыкларның гореф-гадәтләрен өйрәнә. Традиция буенча фестиваль азагында катнашучылар дуслык учагын кабызды. Сез дүшәмбе көн китергән хәбәрләр белән таныштыгыз. Ике атнага соңарып булса да шау чәчәккә күмелгән шия һәм алмагачлар бу көннәрдә беркемне дә битараф калдырмый. Алар янына туктап фотога төшмәгән кеше сирәктер. Күзләр камашырлык, язгы аклык белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Исән-имин булыгыз. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Җумһуриятыбызда антициклон йогынтысында җылы һәм явым-төшемсез һава торышы урнашты. Менә киләсе тәүлектә дә Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулы-Азнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава 19 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада кояшлы температура 21 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида аяз 20 градуска кадәр җылыта. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава явым-төшемсез 21 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә кояш сөендерәчәк җылылык 23 градус. Чистай, Нурлат, Мамадышта аяз көн 20 градус җылы. Алдагы көннәрдә һава торышыбызны бик тә сөендерәчәк. Мәркәзебез Казанда аяз көн явым-төшемнәр көтелми, температура көндез 21-23 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 54%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Көннәрегезне куанычлы үткәрегез.